Subuk Rafikov исемендәге үзәк китапханәгә әдәбият сөючеләр җыелды. Биредә Зәйнең танылган шагыйрәсе Надежда Чепурная үзенең чираттагы китабын тәкъдим итте. Ул «Аист на крыше» дип исемләнгән әсәрләр җыентыгы. Моя книга о любви, верности, о воспитании детей, о любви к природе. Я всем желаю, чтобы наш мир был прекрасный, и наша земля, красивая земля, был заповедником для всех жителей этой земли. Надежда Чепурная иҗаты белән күпләр таныш. Ул 5 китап авторы. Моңа кадәр Надежда Семеновнаның әсирлектәге хәтер шигырьләр җыентыгы, әле кичә повесте «Минем Гүзәлиева» галәм волонтерлары китаплары дөнья күргән иде. Аның шигырьләрендә мәхәббәт тә, өмет тә адәм баласы кичергән иң якты һәм ихлас хисләр чагыла. Әсәрләрендә исә мәхәббәт темасы зур урын алып тора. Надежда Чепурная кичәгә килүчеләргә үзенең иҗади җимешләрен җиткерде. Энергетик мәдәният сарай артистлары матур чыгышларын бүләк итте. Адилә Барханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.